Сәлам, дуслар, барыгызга да сәлам бирдек. Менә киттек Пермьгә юл тотып. Юлда бер казах егете очрады әле. Кул күтәреп тора, шуны утыртырга булдым. Ассаламу алейкум. Спасибо всем дальнобойщикам, которые ездят на дороге. Спасибо вам большое. Назиму спасибо. Мы уже 2 дня хотим здесь, на Уфе. И, короче говоря, спасибо большое, Назим. Сам откуда? Я из Казахстана. Город какой? Я город Чимкента. Салам алейкум, чимкентским пацанам. Всех обнял. Все, спасибо, спасибо. брат. Как зовут-то? Валихан. Алихан зовут, да, Да. тебя? Валихан. На казахском передай привет татарам. Ассаламу алейкум. Барлық татарларға жалынды сәлем қазақтардан. Татар бауырлас татарлар, бәріміз мұсылманбыз. Рахмет сендерге, осындай дальнобойщик жігіттерге тоқтап кетіп алып кетіп жатқанда рахмет. Молодец. Татарлар бар ма Казахстанда? Конечно, бар татар. Бар ма, көп ме? Иә, көп. Татарша аңлыйсың ба? Үзең казах. Аңлаймын. Молодец. Казахлар белән безнең Тіл тел охшаш. бір, ұқсас. Ай, охшаш. Менә, дуслар, казах егете шул бик Татар, итагатьле. татар, татар тілінде қазақтың мына сөздері почти бір. Әйе. Қазір біз қалай аты, жаңағы кетіп жатқан қаламыздың аты? Әйе. Кетіп жатқан қаламыздың аты? Пермь, Пермь. Пермь. Пермьгә. Да. Біз Пермьге кетіп жатыр, кеттік Пермьге. Пермьгә киттек, әйе. Менә бу егет Пермьгә бармыйсызмы, шул якка алып бара, пожалуйста, дип туктатты да инде. Дөресен әйткәндә, кул күтәреп торгач туктадым. Пермь ягына бармыйсызмы? Әйтәм, барам. Вот шулай итеп, 2 көн сездә, Да, 2 көн йокламаган менә бу егет. Тоже кому-то помочь хотели, по-моему, да? Да. На старику помогал, я сам остался в Уфе. Вот, старику помогал и У него машина сломалась. Машина сломалась, да, у него? Да. Вот. На дороге ДТП. ДТП попал? Да, ДТП попали. И два баллона, как жарылды. А, Да. два баллона взорвались, да? Сразу назвали. Ярылды, әй, аңлашылды, әй, аңлашылды. Ярар. И один дальнобойщик, короче, хотел помочь нам. Тоже остановился один дальнобойщик. У нее номер забыл, он тоже 102, как татарстанский, да, и башкирский номер. А, башкирский номер был? Да. Башкир, значит, был. Ну, может, татарин, наверное. Вот шундый хәлләр, дуслар. Менә бу тагын бер кат доказывает, юлда бер-береңне ташламаса кирәк. Менә авыр түгел ич. А? Миңа авыр түгел ич. Сезне алып бару кая да булса. Ничего не стоит остановиться, Да. помочь человеку. На улице. Жақсы адамдар көп. Хороших людей много. Просто ищить надо. Да. Урамда салкын, минус 16. Дөресен генә әйткәндә, андый җирдә машина туктамый да торгандыр инде ул. Вот, шундый җирдә кул күтәреп торгач, аптырадым инде мин аңар. Әйтәм, бу автобус көтә торган кеше түгел. Туктап сорыйм әле, нигә торам икән бу монда дип. Шундый Всем водителям будьте как дальнобойщики. Рәхмәт, рәхмәт. Легковойлар туктамады, име берсе дә. И Вот, легковой не остановился. Не, я тоже на легковом ходил на Казахстане. Я вот этот случай, я буду остановиться, когда я А буду после этого случая, да? Будешь После останавливаться сам Да. постоянно. Да, постоянно. Кто будет? Не важно. Все, Да, понял. Понял. Нет. Короче, как назывались? Плохие люди есть, но нет плохой нации. Да, вот Да, дөрес бу әйтте. Менә начар кешеләр бар ди, начар нация юк ди. Һәр нациядә бар яхшысы, һәр нациядә бар начар дип әйтәсе килгән инде. Ярар, тагын бер тапкыр сәлам, да, видеоны сүндерәм. Давай, Салам сәлам. алейкум. Спасибо всем. Ага, спасибо, Дальнобойщикам. спасибо тебе за хорошие слова. Вот шулай, дуслар.